инде чыккан икәнмен, мине шушы рус Казаннан торып, рус шәһәре дип йөрибез. Шушында татар чәчәк ата, татар рухы. Балаларына кара, укытучыларына кара. Монда гаҗәп хәлләр. Сез бәхетле, сезнең менә дигән хәзрәтегез бар. Һәр җыелышта катнаша торган. Шуңа күрә мин монда икенче мәртәбә бик рәхәтләнеп килдем. Каюм Насыйри укулары 15нче конференция 15нче ел бара инде. Менә 5 ел инде Афзал Шамов. Инде монда чыккач, мин Афзал Шамов турында әйтергә тиешмен. Малай вакытта мин Язучылар союзының китапханәсен җайга салган идем. Башта китап тегүче булып эшләдем инде, кечкенә балага нәрсә бирсеннәр. Әле һаман үсеп булмый, ну, шунда Афзал Шамов инде сугыштан соң Татарстан язучылар берлегенең рәисе булды. Ул Алыптай гәүдәле, калын иренле, чыннан да ул вакытта ук инде ак чәчле, тәкъва кеше, бик үзенең карашы белән сине үзе иркәли, үзе ниндидер патша шикелле күз алдында тора торган. Аннан соң Мирсәй Әмир булды.